Эфирда Татқас Сөйлей подкаст. Қайырлы кеш. Сағат белгісіз. Кайф шәп. Жиылыштық. Нихаят. Көптенен бар еді ниет. Ғұмымен матур отырабыз пак. Бауырсақ болған жерде ғұмымен матрешкалешек болған жерде вообще матур отырасың. Сіз сезесіз меншік біз әлеке кайбірлеріні ерата башлайбыз нешіктір? Әлік біттігі ауылға қойтасың тегі 3 сағат. Әтенің тегі тотыр жырларын тыңды тегі. Қазір бұлай өзіңді бүгін. Соңғы топқа кімді тыңладым әлі мен? По-моему, нафқат деп Сіз тыңлай қойтқансыз. Ну, то есть сіздің тыңлау. Мен жырлай башладым, мен жырларым. Айда вот шоңырдан, сен нендей жыр бүгін машинада соңғы ең ератып таңдаған жырың нендей? Рамилні бұлай ауылға алып қойталар еді. Әтенілер тегі магнитофонға экономит деп Рамил айда жырла. Ну и қойсы келіп жырла давай. Сарманны жырлалі. И бұлай тегі екі қобырға арасында босалар еді, бұлай и жырлай башлайды. Смотря қойда басасың, шынды жырлай. То есть ауырттыр бассаң, жырлап, нафқатына жырлай. Тимайны жырласың, қат ол вақытта Тимай ой бейт. Ол уақытта Нендей, айда, мына Мен бүгін... заманша тұтар жырларым. Көбісінше міне Илгиз Шайхразиевның бек көп жырларын, бүтін жырларында тыңдаймын. Соңғы уақытта Амаш деген егітін тыңдаймын қазір. Менің иптәш дос барабанщик Гауга түркімінде бірнеше жырларында тыңдаймын. Көп индалар, көп. Но көбісінше заманша, но енді... Тағын бірәсін тыңламайсың малай. Тағын кімдер бар сонда? Вот мен, например, вообще музыка, вот өзімді бір күнді, короче, поймал на мысли, что мен музыка тыңламаймын. Ну, біне, көп кіші бетінде просто вот, там, білмеймін, бір нәрсе шлегенде музыка тыңлай. Қойдыр бара, наушникта музыка тыңлай. Машинада, например. Может быть, менің машина болмаған, мен музыка тыңламаймын. Жоқ, енді олай деймін, мен ератам, жүгіргенде спорталға үйреймін, мен үйрейдім. Наушник білән жүгіруге, вообще музыка білән жүгіруге рахат. Нарсын тегі темпқа туры келе тұрған болса, хоп. Мен көбірек вот, типа, аудиокитаплар, YouTube видеоны фоным қояйым, бірәнді тегі, ну, тегі файдалы блогер. А музыка нешеп тегі. Мына шын айтмақшын, кімдердір бейт подкастта таңнарға қарата машинада, әменді біздің де мақсатыбыз шыл бейдірсің айтқанда, кімдердір машинада болғанда әлігі подкастына таңнар, кімдердер үй үш тұрғанда шылай бейт кімдердір. Іштен қойтып барғанда, міне мен мәселен, әлік шолдан Қозанға көшіп келдім. Хәм қәр отына шолы Қозан шолды, міне шылай. Хәм қәр уақыт бір үк жырларын тыңлап болмай бетінде. Яңа жыршылар да келмей ойға. Хотя бы бірәрсі еш жақ турында жырласайды, бірәр дәрт турында да, жоқ бет жоқ. Хәм міне шол ораны, шолы Қозанның орасы мен подкаст тыңдайдым. Файдалы, қой уақыт қызықлы, қой уақытта көңілі, бек информация бар тыңлаушылар. Шылай іштен қойтқандамы, фотор жиғандамы, пробкада басып тұрғандамы тыңласындар. Біз алар білен фикір білен алмашуыз. Фикір алышу. Кімдер фикір алышасын, кімдерін тыңлайсыз, сіз шоңырдан башлай ғалі бірінші ратта. Рамил Закиров, білсіндер үшін хотя бы. Рамил бұна нәрсе айтып. Рамил бик тоташасы нешік бұла многогранный. Көп қырлы, кең қырлы талант есі деп етірі әтілі сіздерінде сіз. Граненый стакан. Тән түгілгіні стендапқа барған едім. Рамил бек қызық стендапта сөйле қазір. Шуңа көре реклама болсын. Рамилның стендап концертларына келегіз. Келесі стендап концертін қошам бұла. Мен, если честно, жыр білән не получилось, шоңа көре стендап-концертлар бере башладым. Стендап-концерт дегеннен... Жоқ енді олай деп мен, если честно, Жоқ, стендап-концерт дегеннен, если честно, менің ойлағаным бар. Мен вообще концерт жей алыр екен стендап.
Юк, хәзер беләсеңме ничек? Хәзер бит күп татар йолдызлары үзләренең гастроль турларындагы шул концертны гел җыр белән генә түгел, арасына менә шул стендапта, юморда Әйе. кыстыралар. Рамил, күрәсең, икенче яктан килде. Ул башта мин стендап комик, но мин аларны менә шул Арасында җырлыйм. бер-ике җыр белән генә әзрәк шулай. Ну, ничә җырым бар инде. Әйе, айда алга таба барабыз. Марат Салахов. Сәлам дуслар. Нәрсә әйтә алабыз аңа турында? КВНчик Мен егет. турында бер Яршалыдан сүзләр күчеп килгән егет. Ул күп кырлы дидегез бин, ул да күп кырлы. Ул, между прочим, үзе электрокарлар белән заниматься итә, руководящий должностьта эшләй, шул ук вакытта теге КВН. Менә бу очракта кыска гына әйтеп әйтергә мөмкин, гади электриктан җитәкче дәрәҗәсенә кадәр күтәрелгән КВНчик. Вообще парадокс хәлләр әйттем. Юк, КВНчиклар арасында андый хәлләр бик Ну, еш. Ну, мен аны генератор креатива дип әйтәрим. Генератор креатива. Әйе. Генератормы? Әйе, генератор. Вот. Генератор. О, менә ничек туры килә, прикинь. Электрогенератор креатива. Менә. Или электрогенератор булмыймы? Юк, монда гомумән система итеп җыярга мөмкин. Мисал өчен, син һәрвакыт ниндидер яңа хәрәкәтләргә этерәсең, шулай бит стендап, җыр, клип төшерәбез, зайда булай итәбез, зайда тегеләй итәбез. Син димәк креативның иҗатның стартеры. Син аның генераторы. Хәзер менә бу егеткә дә килеп җиттек. Фаил Баязитов. Фаил Альбертович Баязитов. Просто Сбербанк акча күчергән бар. Номеры Шулай бит ул диге. Кемнән акча сорыйсың, кемгә акча кайтарасың дип. О, Фаил Альбертович, о, Денис Захитович. Да, кстати. Фаил турында Әйдә, сөйләде. башта син башла. Фаил инде минем коллега, без аның белән Әйдә Шаярт индексны. Мөхәррирләре. Да. Редакторлары. Без аның белән бергәләп яшь командаларны шул юмор дөньясына матур итеп кенә кертәбез. Чиста, софт татарча юмор булсын дип біз шундый тырышабыз. Ул әлбәттә безнең алып баручы татар телендә матур урысча да. Урысча тоже. Да. А Матур вы урысча мәҗлесләр. ведете? Да. Конечно, не ведем, мы звоните. Ему да сиңа реклама ясыйм. Конечно, ведем. Сумбарда И миллионы даже- гуси покажем, и шак-шак Минан победим. сарказм сайтем на шуа килеп чыгарып, конечно, ведем. Юк, инде бу сарказм булды. Biz былай теге, әйдәгез бүген подкаст яздырабыз, менә гаилә темасы турында сөйләшәбез. Безнең белән беренче подкаст просто белән танышу. Менә бу егет, менә Нәрсә әйтәсем килә, безне бөтенебезне иҗат берләштерде, шулай бит нинди генә һөнәр белән шөгыльләнсәк тә, безне иҗат үзенә тартып тора. Һәм шушында җыелыбызның сәбәбе дә шул. Ул бит Менә әйе, иҗат Җибәрми. берләштерә һәм күпчелек вот менә шул уй башка килде. Менә без бөтенебез дә күп кырлы дип әйме. Иҗат берләштерә безне. Но иҗатта вот мин вот менә шундый фикердә мин һаман. Мин вроде бы үземне таптым. Ну то есть мин вот җырлыйм бәләкәй чактан, әйме. То есть минем определенный юлым бар. Мин аны беләм нинди икән. Но шул ук вакытта шундый менә как будто миңа нәрсәдер җитми. То есть ул юл бар, но ул юлдан тыш миңа тагын нәрсәдер кирәк шикелле. Шуңа күрә мин вот җырдан тыш кая клипны үзем төшереп карыйм әле, үзем режиссер булып карыйм әле. Кая стендапка барып карыйм әле. Может быть, ул ну пока бөтенесе дә ошый. Белмим килеп чыгамы юкмы, но ниндидер как будто бы ниндидер эзләнү һаман бар шикелле. Шуңа күрә вот сездә бар микән ул? Вот менә шуны сорыйсым килә. Вот то есть вот вроде бы устаканилось все. То есть вроде бы ну как бы синең бар нәрсә эшләргә. Син бит инде беләсең. Вот җыр яздырда, җырла, концертлар куйный. Ну нәрсәдер җитми. Ну нәрсә җитми. Әлбәттә бар андый. Гел нәрсәдер җитеп бетүдән түгелдер инде ул. Бу яңа теге энергетик подпитка дип әйтсәң дә ярый. Менә поколениялар теориясының ягыннан да килсәң, менә мәсәлән безнең әти-әниләр, аларның поколениясында шул стабильлек ягына әверелгән, юнәлгән. Аларга иң мөһиме менә шул теге стабиль эш булсын. Бернинди дә мондый
яңа сюрпризлар булмасын. Менә мин беләм, иртә белән 8-гә эшкә, 5-тән кайтам, аннары минем өйдә ял, аннары 15 зарплата. 15 да зарплата, 25 аванс, җәй көне минем дача, аннары минем отпуск, авылга кайтам. Менә бөтен әйбердә барысы да билгеле. Барысы да билгеле. Ә менә хәзерге замана поколениесе, алар барыбер 3-5 ел эшләгәч, менә шундый аларга дигәндәй загон килә. Что-то ияләштем. Ияләштем, ну, Юк, әйдәгез менә бу скучно. загон турында да мин дә сөйлим әле. Менә син мен белән тулысынча килешәм, элекеге өлкән буынга кирәк ниндидер стабильлек. Мисал өчен менә мин үзем иҗат кылган кеше буларак шуны әйтәсем килә. Мин үземне таба алмыйм һәм бу бик зур проблемага да әверелә вакыт мин инде шушы фонда депрессиягә да бирешкәнем чакларым булды. Синең белән дә бик күп сөйләштек ул хакта, нәрсә эшләргә микән, бәлки бу миңа кирәк түгелдер, бәлки бу минем юнәлешем түгелдер дип бик уйлыйсың, борчыласың, төнне дә йокламыйсың, ахыр чиктә аннарысын кайдыр нәрсәләр чакыралар, кайдыр нәрсәләр килеп чыга, допустим, Рамил инде әйдә килеп төшерәбез дип, шул иҗат белән яңадан кабынып китәсең дә хоп исүрләсең. Тагын шулай була. Кайчан син тагын эмоциональ янасың дип әйтим инде, үзеңә урын таба алмыйсың. Менә мин әйдә шаяртка йөрим, кирәк микән соң миңа? Минекеме соң ул дип уйлый башлыйсың. Менә мин алып баручы булып йөрим. Минем шөгыльме соң ул дип уйлый башлыйсың, эзләнә башлыйсың шулай үзеңне. Ахыр чиктә бар иҗат сине бер кая да җибәрми. Менә моңа төгәл дәлил. Мин 11 классны бетергәч, тагын эмоциональ янасың дип әйтим инде, үзеңә урын таба алмыйсың. Менә мин әйдә шаяртка йөрим, кирәк микән соң миңа? Минекеме соң ул дип уйлый башлыйсың. Менә мин алып баручы булып йөрим. Минем шөгыльме соң ул дип уйлый башлыйсың, эзләнә башлыйсың шулай үзеңне. Ахыр чиктә бар иҗат сине бер кая да җибәрми. Кергә уйлаган идем Кулёкка. Ягъни институт культуры, режиссура бүлегенә. Шуңа хыялланып йөргән идем, имтиханнарны да. Кем хыялланмады? Юк, имтиханнарны да бирдем, барысы да бар. Күрше егет, иптәш егет әйткән иде былай гына. Физиканы да бир. Просто бир физиканы. Бит нигә кирәк ул, мен бит Кулёкка барам. Просто бир. Все, бирдем, икесен дә литератураны да бирдем, физиканы да. Миңа өйдәгеләр, әтәнләр инде әйтәләр. Улым технический специальность кирәк. Все, кирдем мин аграрныйга, укыдым бакалавр, бетердем. Син аны ничек әйттең? Юк әти. Мин Театральныйга керә. Әти әни белән устырады. Аграрный. Анда тоже театр бар. Юк, менә анда баргач та шул иҗат, шул сәхнә үзенә тартып алды. Чөнки без мәктәптән үк барыбер сәхнәдә, ул әни дә минем җырлап йөри, мин инде кичәдән үк сәхнә артында булгач, сәхнә үзенә тартып тора. Анда күчкәч тә аграрка кергәч сәхнә үзенә тартты. Аны бетергәч тә мин бер көндә үземнең специальность буенча эшләмәдем. Хәзер дә минем хыялым режиссурага укып чыгарга, мин инде әйтәм. Хәзер укырга керсәм техникумга, карт булырмын инде алар арасында дип уйланып йөрим. Менә шу эзләнүләремнең төп бер юнәлеше ул режиссура белән яну, шушы режиссура һөнәренә өйрәнү. Ну это Укырга бер кайчандасың түгел. Су түгел, мин даже шулай дип Син уйлыйм. алай уйлама, мен анда барып, мен анда теге яшьләр арасында карт башым белән эшләшәм. Бер кайчандасың түгел, шуңа күрә әгәр андый ниятләрең бар икән, бар укы. Карарбыз. Да, сиңа уңышлар телибез. Яхшы. Если что таныш белешләр бар, сөйләшербез. Ладно, давайте киттем мин хәзер. Тагын нәрсә беләсезме? Иҗат кешеләре алар бит бер яктан мазохист кебек. Үзләрен менә шундый теге условиягә тыгалар. Анда менә йокламыйча эшлисең. Анда ашау мәсьәләсеннән дә бузыла инде. Кайчан мин анда ашадым, обедны ашадым, кичке ашны ашадыммы, юкмы, белмим. Иртәнгә хәтле син менә шул иҗат белән бер дулкында йөрисең. Әз генә йоклыйсың. Һәм менә 4-5 көнгә сузыла. Менә КВН ягыннан да әйтсәң. Һәм менә бу бөтен шул 4-5 көн өчен син анда 5 минутлык кенә чыгыш ясыйсың. 5 минутлык чыгыш. Менә шул чыгыш биткәч уйлыйсың инде. Менә шул чыгыш өчен булдымы? Чыннан әйткәндә юк.
Менә шул 4-5 көн өчен булды. Менә вот бөтен җирдә ул менә хәзер уйладым әле. По сути, уйлап карасаң, иҗат өлкәсендә бөтен җирдә шулай бит. То есть ул җыр булсын, ну концерт кую булсын. То есть тоже репетициялар ясыйсың ничә вакыт бит. Ә чыгып җырлыйсың анда буквально 3-4 минут. Ул спектакль булсынмы? Аны тоже айлар буе репетиция эшләр, көн саен нигән итәләр. Яннан соң чыгып 1 сәгатьлек, 2 сәгатьлек спектакль куялар. Бөтен нәрсәдә шулай. То есть иҗат өлкәсендә инде. Менә иҗат өлкәсендә гомумән бит инде безнең халык нәрсәгәдер бәя бирергә ярата, нәрсәнеңдер бәясен сорарга белешергә ярата инде. Мисал өчен миңа карата булган иш сораулар ул күпме түләйләр инде сезгә анда? Менә Нәрсәгә кирәк инде ул сезгә? Нәрсәгә кирәк? 4-5 көн biz инде Айдашкар табылганда ятабыз гостиницада, менә Марат әйткәнчә, ашамыйча, эчмичә вакыт әймә көнне төнне шуңа биреп, шуның белән яши башлыйбыз дип әйтергә кирәк. Һәм инде катнашучы булганда да шул иде. Һәм төп аның бәясе менә шушы 4 минутның ахырында чыгыш ясап бетергәч, сиңа тамашачы кул чабуы. Миңа калса ул теге аңардан да тәмнәрәк әйбер юктыр. Ну получается, кайчан синең барысы да килеп чыкты, шәп иттереп чыгыш ясадың. Бу чыгыш ясаучы ягыннан инде. Әйе. Ну получается, иҗат ул в какой-то степени наркотик кебек. Ну потому что вот минем менә шулай булганы бар. Мин гомумән әйткәндә иҗатта бәләкәй чактан, прям нык бәләкәй чактан. Һәм мин үземне вообще, то есть осознанный возрастны вообще иҗатсыз бер кашында, ну белмим мин үземне. Чтоб мин теге җырламыйча, нидер мәҗлесләргә йөрмичә, там концертларга йөрмичә, чтоб мин нәрсә беләндер шөгыльләндем. То есть анда период юк. Но осознанный вакытта вот бер период булды, ну шундый тоже теге яшәрәк вакытлар инде ул, теге икеләнә торган вакытлар теге. Үзең әйтмешли теге, шушы микән инде минем юл. А может миңа бу навязанный нәрсәдер? Может быть, мин бәләкәй чакта әниләр просто шул юлга бастырганнар, типа, вот син матур җырлыйсың, давай җырла. И мин аларның сүзләренә ышанып, ну то есть ул юлны сайлаганмын, и вот мин хәзер уйлыйм, что это мой путь. Шундый уйлар булганда, мен әйтәм, кая займусь чем-нибудь другим теге, ну каядыр анда. Эшкә кердем. Андый вакытта он, короче, берет гитару и такой: Ул вакытта андый түгел. И вот, сөйләп бетермәм. Менә шулай где-то 1 ел, 2 ел, короче, мин иҗат белән шөгыльләнмичә, каядыр анда официант булып эшләп йөрдем, тегендә эшләп, ну то есть тоже үземне бәрелеп сугып йөрдем инде тегендә монда эшләп. Но ахырчыкта понимаю, что все-таки күңел тарта, все-таки тегендә барасы килә. То есть вот официант булганда да, например, теге анда там ресторанда мероприятие бара, и син теге мин монда менә байрак эшләрим. Менә что-то не попадает там ноталарга. Ну вот барыбер теге тарта үзенә. И в итоге ахырчыкта мин аңладым, что ну все-таки ансыз булмый, и лучше вот мин бит әле относительно күптән түгел психотерапевт белән дә эшләдем менә шушы турыда. То есть менә андый менә шундый момент, икеләнү моменты, распутье, то есть менә юлым киселешкән түгел инде, икеләнгән вакыт. Минем булды 1-2 ел элек. Пандемия вакытында, то есть мин маркетплейслар белән шөгыльләнә башладым да. И бизнес китте монда каршы. И вот миңа әйтәләр маркетплейста обучениелар үттем, короче, там академияларга бардым, и анда әйтәләр, чтобы заработать, ну то есть күп иттереп акча эшләр өчен маркетплейсларда 100% вакытыңны сарыф итәргә кирәк. Ну любой эштә кебек. Ну килешәм. То есть прям син бирелергә тиеш. И вот и минем, ну сорау туа. То есть минем маркетплейслар белән шөгыльләнәсе киләме 100% вакыт. То есть минем калмаячак вакытында җырлап йөргән кирәк. Или же да, ну его этот маркетплейс, давай лучше син типа җырла, лучше шуңа сарыф ит вакытыңны. И вот психотерапевт шулай диде миңа. Вот анда бит ничек сөйлисең башта 30-40 минут үзеңнең вот хисләреңне. Аннан соң сиңа анализ, ну яза, сораулар. Миңа үземә уже кызык. Короче, миңа булай диде. Равиль Шамилович. Шулай сөйләшә ул.
Тоже Сбербанк ошол Мгм. пішіргені бар. Не. Ну вот типа сенің сөйлемің бойынша менә вот барыбер сен бит сөйлейсің ничектер сенің говорит сөйлемің бойынша күренеп тора что marketplace это не твое. То есть сен менә сөйләгәндә ниндидер речевой обороты такие вот теге күбрәк негативлы теге менә marketplace-ны менә эшләгәндә менә шулайрак эшләргә кирәк инде. Менә аны болай итәргә кирәк. И аннан соң говорит син күчтең иҗат ягына. То есть Уже елмая башладым уже. И ансында ну вот концертларны, конечно, вот менә болай эшләргә була. Вот анда, конечно, менә болай кирәк. Ну, типа, это фигня, ну менә болай итәргә була. И вот синең говорит прям сөйләмәңдә күренеп тора. Это говорит прям не надо быть даже специалистом, чтобы это понять. Шуңа күрә сиңа просто надо упор, ну, то есть фокусыңны просто иҗатка итәргә. Шуңа күрә вот мин шундый фикергә килдем, что вот иҗат все-таки это теге безгә бит инде бәләкәй чактан еще әйтәләр, нормальный эш сайла. Хәзер ул ахыр чикта маркетплейс белән дә шөгыльләнә, иҗаты белән дә шөгыльләнә. Миңа тоже бик якын бу, чөнки мин башта ну, минем гаилә барлыкка килгәч, барыбер инде җитди эшкә дә урнашырга туры килде. Гел шул КВНнар белән, мәҗлесләр белән генә йөреп булмады. Аннары менә шул инде по образованию диләр. По образованию киттем. Файл әйтмеше электриктан башлап инженер булдым, аннары инде руководительгә хәтле җиттем. Менә шул руководитель булганда миңа тоже әйтәләр иде. Ну, булды бит инде, уже начальник булдың, хәзер уже теге малай шайлап это алып ташларга кирәк уже все, это сворачивайся. Типа все, иҗат бетте уже. Уже хәзер 100% уже эшкә бирелергә кирәк. И мин тоже такой, ну, ярамый бит инде алай. Эш белән, акча белән, но үзеңнең эчке запросларын тоже онытырга кирәк түгел. Чөнки ярар, йөрисең син эшкә, эшлисең яхшы эштә, аласың яхшы акча, кич белән кайтасың һәм үзеңнән сорыйсың. Бәхетлеме соң мин вообще? Вот. Күңелеңә рәхәтмесең? Күңелең тынычмы? Юк. Күңел тынычлыгы мөһимнәрдән. Шәйшегез егетләр утырмагыз. Şey дигәннән безнең һәрберебез чыгарылышка тәмле шкаф килергә тиеш иде. Мин алып килдем бавырсак. Бу иң шәп бавырсаклар Түбәтәйдән. Түбәтәй, сез иң шәпләре. Файл тукта, бу Түбәтәйнеке түгел бит. Түбәтәй, шалтыратыгыз безгә. Кыстыбый, сез миңа шалтыратыгыз. Бавырсак дигәннән минем шу иҗат белән иҗаттан янып чыгу мизгеле булды. Все, кирәкми бу миңа. Наверное, минем юнәлешем түгел, мидәм все бүтән нәрсә белән шөгыльләнергә кирәк. Алырга булдым пекарня. Все, бардым, сөйләштем, монда оборудование бар, бүтән әйбер бар, все. Барсы да әйбәт. Сатырга урыннары да бар, ясарга кешеләре дә бар, бүтән әйбер бар. Бу уйны мин берничә көн шулай башта әйләндереп бирдем. Барып йөрдем, кешесе белән очрашып йөрдем, аралашып, сөйләшеп, сорашып, все, әйтәм, все, менә шөгыльләнә башлыйм хәзер. Все, бомбано. Менә иртәгә барырга кирәк. Иртәгә сәгать иртән 8-9-ларда көтәләр ошо акча белән. Шундагы бер кул куярга һәм алырга. Йоклый алмадым, мин ул көнне вообще йокламадым мен. Бияққа уйлыйм, бусын уйлыйм, тегесен уйлыйм. И ахыр чиктә мин просто иртән 7-дә шалтыратам. Извините, я не приеду. И все, шул килеш калды. А бавырсак при чем? Пекарня. А бавырсакны бит пекарняда ясамыйлар. Ну, Ахойда. Әби ясыяны. Почему не тушанда менә шундый? файлның бизнес проектында Да нет, инде аннан менә шулай өстәл бар. Нәрсәле фритюрницалар бар иде, духовкалар бар иде, короче. Вот шундый, типа, ул прям бавырсаклар ясыйбыз, токмачлар кисәбез дигән иде. Ну, готовый бизнес как вариант. Если честно, меня он тоже рассматривал уз вакытында. Это же такой самый легкий путь войти в бизнес. Юк, кайберләр бит әле менә шул һөнәрне һәм иҗатны берләштерә. Менә шул бизнесны алганда да үзенең мәсәлән менә
бизнес ягы да бар, иҗат ягы да бар. Һәм аны менә шулай берләштереп, шундый коллаборация, эклектика, модный сүз. Шунда тоба. Димәк, син акчада эшлисең һәм инде яраткан иҗат. Может, сиңа шулай эшләргә кирәк булган? Аны инде ул бит инде шушы бавырсаклар ясау турында уйлаганда, теге менә кыз белән очрашканнагы сыман. Уже балаларга исемнәр куша башлыйсың, да уже бавырсак компаниясенә исемнәр куша башлыйсың. Менә шунда да иҗат уйный бит әле, надо бер инде творческий исем кирәк, бер инде креативный, кызык ташты булды. Минем, кстати, вот күп җирдә тоже шулай булганы бар. Вот сезнең шулай микән? Менә берәр эш башлап җибәрергә, то есть синең бар идеяң, әйме? И күпчелек вот минем проектлар вот шул менә башлангыч этабында уже сүрелә иде. То есть вот син уйлыйсың, так, короче, менә хәзер менә шундый магазин ачам. Так, давай башта исеме ничек? Исемен уйлыйсың. Так, менә булай. Юк, не то. Так, все, ладно, исемен уйлап таптың. Так, давай логотип ясарга кирәк. И пока син логотипны уйлыйсың, пока син оформлениесен уйлыйсың, син уже анда бер атнадан уже да, что-то, по-моему, даже не зайдет, бу әйбер, короче. Магазин дигәндә, анда бар шундый теге. Магазинның исеме мондый: Манзара или Зиннат. И менә шундый мотор исемнәр магазинга. Ну менә барып җитмәй, шуңа күрә безнең хәзер магазиннар менә карыйсың, монда Лилия, монда Айра, монда Дастан. Бөтен креатив, бөтен хәл исемгә китмәсен өчен дип әйтәсеңме? Менә андыйлар да миндә бар. Шып принтлар кибет ачтым да бетте ул шул маркетплейсларга. Ну мин тегесен смотрел, имеется в виду урядымда ташладым түгел, мин тагын да начаррак, мин әйберләрне алып куям да аннарсын ташлыйм. Маркетплейс ачам дип әйберләр заказ иттем, өйдә коробкалар ята. Ялгышчак кына зарак яна. Тоже начар икән на самом деле. Лучше сразу сүнсен инде ул. Товарлар алып кайттым, һаман ята 2 ел өйдә товарлар ята кирәк түгел, беразга апма куптым. Алам, ничә сумнан сатасың? Сөйләшербез. Төбәтәй шалтыратасың. Просто гел төбәтәйгә генә сүз бирә. Юк, ул на самом деле вот мин хәзер менә шундый фикергә килдем. Хәзер мин әйтәм, вот менә башыңа фикер килә икән, менә уй, менә шуны эшләргә кирәк. Башта эшләргә, вот эш сразу тотынырга кирәк. Пока ялкының бар, пока очкының бар, то есть, пока синең шундый энтузиазм, шундый нидер умтылыш бар, эшләргә кирәк. То есть, аның исеме анда теге, грубо говоря, бүтән административ сораулар, алары по мере возникновения вопросов надо. Һәм шулай итеп без подкастлар төшерә башладык та инде менә. Шикләнү кирәк түгел. Әйе. И күбесенчә шул шикләнү өчен. Аннан соң беләсезме, шундый нәрсә бар. Без әни белән дә менә шулай дөресен әйткәндә мин әни белән дә бер подкаст яздырырым әле. Ул минем сөйләшергә ярата. Без аның белән кайвакыт шулай сөйләшеп утырабыз. И ул әйтә. Ул әйтә. Вот говорит, улым вакыт узу турында сөйләшәбез без. То есть ул говорит, как будто вакыт башта ул шундый фикер әйткән, улыгайган саен вакыт тизрәк бара ди. Күп кешеләр Мин аны тоже сизә башладым. Но берсендә мен әйтәм, әним, сезнең дә шулай димме? Мен әйтәм, вроде мин бит инде карт түгел бит инде. 33 яшь. Но минем өчен тоже вакыт карт что ли? Но минем өчен тоже вакыт шулай тиз уза. Ул әйтә, менә шундый фикер әйтте ул. Улым, кеше менә көн саен, менә то есть тормышында ну теге однообразие һәм одинаковый теге эшләр, то есть вот син аңлаттың бит теге эшкә бара, эштән кайта, менә шундый теге бытовуха, бер көн икенчесенә ошаган, шундый тормыш булса, вакытың тиз үтә. Шуңа күрә тормышыңа һәр вакыт яңалык өстәргә кирәк ди. То есть менә мин гырит, минем әни анда үзенең 60 яшендә гарәп теле өйрәнә башлады. Ул әйтә, менә мин гырит просто элементарный гарәп теле өйрәнә башладым. Ул минем өчен яңалык, әле ул гырит җиңел түгел. Һәм минем өчен вакыт әкренәйде ди, потому что мин ниндидер яңа әйбер, то есть миңа өйрәнергә кирәк, то есть мозг занят. Ну, мин эшли, эшләр уйлый, анда дәресләр яза анда, то есть нужен кызыл. Һәм вот. То есть фикерем шундый, то что тормышыңа яңалык кертеп торырга кирәк. Әйе. Өйрәнеп нитеп. Кемнәрдер әйтә бит, менә шушы тормышны просто әкренәйтер өчен сәяхәт итәргә кирәк диләр. Бу инде минем мисалым түгел. Ләкин менә интернетта да киң таралган мисаллардан ул сизгәнегез бармы диләр. Кем менә сәяхәткә китә?
Алар өчен ул мисал өчен 7 көнгә китсәләр, аларның 7 көне ничек үтәде һәм син монда каласың. Һәм алар әлбәттә уже кайтып та җиттеләрме? Ничектер теге шулай әле генә киткәннәр уже кайттылар да. Алар өчен анда сәяхәткә барсаң, син 7 көн анда 7 көн Аерым бер гомер. аерым бер гомер, әйе. 7 көндә ор бетәсен анда. Ну 7 көндә түгел, 10 көндә точно. 10 көндә арасың. точно. Без тоже барган идек шул пандемия вакытында Сочига. Эштән бирделәр бесплатно путевка. Кичкенә малай белән киттек путевкага коллегалар белән машинада. Булдык, Абхазиядә дә булдык. Теге тауга да мендек, диңгездә дә булдык. Инде безнең бесплатно түләнгән путевка. Уже ашаталар, шертәләр, әле санаторийдан да ниндидер процедуралар да бар иде. И бу сиңа яшь буенча нәрсәдер караган буламы? Путевка безнең понедельникка хәтле иде. Суббота иртә белән теге иртәнге ашта утырабыз. Әле кайтабыз. Әле кайтабыз. Всё, җыелдык та киттек уже. Да, обидно даже көтеп утырмак. И всё. Потому что бу шулай килгән булды. Кадерен белмәгән. Шулай инде, яшьләрнең шулай инде ул. Тем более анда санаторийда биләр. Тем более анда Карап. электрофорезда Юк, йөргән. biz anda Монда электрофорезларда булмаган. biz anda вообще алай Грязелечинегез бармы хотя бы? Юк, алай түгел. Biz anda гомумән теге йокларга гына кайтыйк. Biz anda теге жесткий прогульщики, biz anda кайтыйк, именно теге кем безгә процедура теге бешафитные ванны үткәрмәкче ди. А вы что не уходите? Пора оплачено. Сез беләсез шундый ушатып шундый нитеп күрсәттең ул. Грязелечинегез бармы дип прямо вот реально как будто синең булганың бар санаторийда. В смысле, санаторийда булган юк что ли? Файлның шундый син сизгәнең бармы аны? Да. Әбиләрне вот ул прям вот настолько ушатып күрсәтә, прям вот Әни әйттем бит күлеккә барасы бар дип. Аграрк. Сирилдин концертында аны киендерделәр, бер әби булды әйме. Аны киендерделәр шундый халат. Ул аны анда яулык киде, гәлүшләр кигән әйме. И вот читтән карасаң, вот әгәр дә аны магазинга бастырып куйсаң әйме, белмәгән кеше аңламаячак, что ул файл. Актер, если честно, вот уку буенча актерлык минем тоже укысым килгән. Может быть, созрею әле берәрсендә, вот именно беләсем килә ничегрәк микән ул. То есть барыбер рәбрәттән йөрибез бит инде. Актерлар белән шул КВНда, шул нидә бөтен җирдә теге актерлар, иҗади кешеләр һәм шуңа күрә теге ничегрәк нәрсәгә укыталар микән актерларны менә шуны беләсем килә. И вообще үзем өчен теге мин бит инде барыбер үземне уйлыйм теге актерство бар бугай әзрәк теге. Может мен анда барым да мен әйтләр. Какой син вообще деревянный ты, какой син актер типа, ну грубо говоря. Ну алай демәсләр, наверное. Вот. И шуңа күрә беләсем килә, вот каково это вот укырга именно актерлыкка. Нинди упражнениялар бар микән? Нинди нәрсәләр менә? Моның турында нәрсә әйтәсем килә. Актерлар менә без үзебез сәхнә белән бәйле булсак та, КВН сәхнәсе белән бәйле булсак та, актерлык ул гомумән икенче. Мәсәлән, менә мәктәп елларында кем КВН уйнаган, аннары актерлыкка бара, аларны да яратмыйлар. Әйе. Аларны кирдән өйрәтергә кирәк ул бит. Аларны кирдән өйрәтергә кирәк. Чөнки КВНда анда концентрация, мондый выжимка, плотность теге кызык булсын өчен, мондый булсын өчен, шуңа күрә кайбер теге драматургия ягыннан, драматик яктан моментларны төшереп калдыралар. Актерлык ягыннан. Актерлыкка килгәндә син инде персонажыңны ишке яктан булай аңларга тиеш. Нинди багаж белән килгән ул менә бу сәхнәгә. Үзеңә бөтен булган сорауларга җавап булырга тиеш. Кем минем персонаж? Нинди ул ишке яктан, нинди ул тышкы яктан? Аның Юк, ике юнәлеше бар бугай. Икеме ничәдер юнәлеш, ну основной инде. То есть теге Станиславский һәм ниндидер тагын бер ни бар бит инде. То есть берсе әйтә, что актер син должен вжиться в роль, прям, ну типа, прям вжиться. А икенчесе әйтә, что юк, все-таки син должен это играть. Ну, играть прям максимально приближенно. Вот. Анда менә ул ишке яктан гына түгел, даже
тән ягыннан да бар. Беренче елларны актерлар тән белән генә эшләргә өйрәнәләр. Минем үземнең тоже иҗат юлы бер тапкыр алып килде циркка. Әйе. Карарга. Юк, уйнарга. Мин, Серьезно? әйе, клоун булдым. Килеп чыктымы? Юк, шуннан әйткәндә, килеп чыгуын белмим, ничек бәяләгәннәрдер инде. Но беренче уйлаганда такой клоун, прикольно, кызык булачак. Беләсеңме, обычно Но клоун менә просто менә драматик актерга караганда катлаулырак. Чөнки клоун ул мондый гибкий булырга тиеш. Балачага кебек. Балачаганың Пластик бөтен Вот, әйтер. әйтәсе Үзгәртер. килгән, гади кеше әйтер иде. И клоун нәрсәсе бар инде? Кыйларның да Да, ишеү инде дип. Юк, гомумән актерлыкка килгәндә дә менә синең темаңны бетерәсем килгән иде. Баягынак башлаган. Синең сорауга җавап биреп. Кемнәрдер әйтә бит дисәң актерлык вжиться в роль, кемнәрдер шу рольгә якын булып уйнарга кирәк дип әйме. Ләкин күз алдына тотканда Оскар алган актерларны, дөнья күләм танылган актерларны алар бит күбесе шуның белән шашкан кешеләр, кайберләре туры мәгънәсендә шашкан кешеләр. Мисал өчен кемне әйтергә була? Джокерны образын уйнаган актер, гомумән 2 айга ялгышмасам гостиницага урнаша һәм бикләнеп шунда үзенә шушы образны эзли. Хит Леджер. Хит Леджер һәм теге әдип әйтергә дә ярамый торгандыр инде ахырда аның коллегалары да аны турда әйтәләр, ул по-моему азрак кына Актерлар тоже менә театрда да, кинода да башта бер роль уйнагач, аннары ул әсәрне калдыргач, инде булды, киноны төшерделәр, булды, спектакльне уйнадык, уже бүтән күрсәтмибез, ләкин аларның бар бер гомеренә үзенең табын калдыра. Син кайгырасың, кемдер там эшә башлый, Шулайдыр. кемдер шул психологик ярдәмгә мөрәҗәгать итәргә тиеш. Без менә шушындый чараларга бик күп йөрдек, ягъни школа актерского мастерства, гомумән иҗат мәктәпләренә бик йөрдек. Анда да безгә укытучылар аңлаталар иде инде. Менә кайбер кешеләр гаиләдән булсалар да махсус заводка эшкә урнашканнар. Шул гади тормыш белән танышырга, гади кешеләр белән бер рәттә булырга, аларның образларын кабатларга, метрода йөргәннәр көн саен иртән или автобуста махсус йөргәннәр иртән иртүк шушы кешеләрне кабатлау өчен. Юк, хәтта алар шундый индидер бой булсалар да, ул электән үк килгән әйбер әзерләнү. Шуңа күрә элек менә бит әйтәләр, совет заманындагы актерлар хәзерге заман актерларыннан аерыла безнең урыс киноларын караганда. Бәлки менә шушы әзерлек, шушы гомумән шушындадыр бәлки бер җавабы. Әйтәләр бит, совет чорында булган актерлар мәктәбе ул иң көчле мәктәпләрнең берсе дип. То есть хәзер бәлки может быть ул үзгәргәндер, может шундыктадыр, может ни. Вот Мәктәп ничек үзгәрә аласың? Ну то есть направление, ничек инде программаны үзгәртәләр бит. То есть менә хәзерге вот син алсаң хәзерге вакыттагы мәктәп программасын һәм Юк, мәктәп программасы белән килешәм, ләкин актерлык, то есть синең эчке менә алсаң син, юк мин әйтүем менә бар школа Станиславского, то есть менә шул метод буенча әйтәләр, например, ну то есть баралар, укыйлар. Ул метод әйтә сиңа, к примеру, мин белмим точно по фактам, Не верю, надо верить. То есть, грубо говоря, нужно вжиться, то есть прям актерның образына прям нитергә кирәк. Вот син әйтмешли там, яшәргә нидә отельләр снимать итеп прям син ул кеше булырга тиеш. А бар икенче юнәлеш, ул юнәлеш әйтә, юк, алай булырга тиеш түгел. Чөнки менә булай вживаться итү кешенең психикасына йогынты ясый, ул үзенең изен калдыра. Шуңа күрә син просто максималь рәвештә якын итеп, прям охшаш итеп, син аны барыбер уйнарга тиеш. Бәлки менә шул үзгәргәндер, шул ниятеге. Үзең фикердә. Син ну миңа вот мине бик ул ничек дип әйтим, теге канатландыра, илһамландыра менә шундый ниләр
фактлар, менә вот син әйтәсең бит Хит Леджер мисал өчен рольны уйнар өчен икоя. Ну син уйлап кара, нинди көч кирәк и насколько син үзеңнең Эшеңне ярата. эшеңне яратырга тиеш. Син Иҗат бер менә айга- теге сораудың нигә җавабы бер иҗат айга темасына. анда или 2 айга яни или шул ук, например, ишеткәнегез бармы теге бригада сериалы турында? То есть бригаданы вот мин ничә елга бер булса, мин аны карап чыгам. Чөнки минем өчен ул Әлбәттә. ондагы син карасаң менә ул геройларның башындагы образлары, әйме? Алар әле теге яшь малайлар, теге малайшалайлар һәм ахырдагы образларына карасаң, это ну Развитие вообще персонажа. просто ике төрле кешеләр и противоположность и син аларга настолько ышанасың. Вот это же вот шулай уйнарга кирәк бит аны. И вот аларның актерларын шулай ук башта бергә, бөтенесен бергә ниндидер теге лагерьга инде, нидер пионерский лагерьга итеп, бер аймы ничәдер атнамы инде бергә яшәткәннәр, шулай теге дуслашсыннар, бер-бергә әйтсеннәр дип инде теге. Менә ул бит инде чыннан да үзенең җимешләрен бирә торган әйбер. Әйе, ләкин менә монда син китергән мисалда үз ролен уйный сценарийда, сценарий язу усталыгы да. Менә син әйтәсең бит, алар башында балалар, аннары соң дидер җитди кешеләргә әйләнә, персонажлары да бер төрле, башта бер төрле, аннары соң бер төрле. Бу инде сценарий язылганда шулай эшләнә торган. Моның өчен махсус китап та бар, менә аны миңа тәкъдим иткән иде. Мин ара үлеп бетеп сеңдем мин ул китапка дияргә мөмкин. История на $1 миллион сезгә дә тәкъдим итәбез. Ул китапны укыганнан соң кино карыйсың һәм син Икенче яктан карыйсың инде. икенче яктан карыйсың. Аны дөресен әйткән тынычлап кино да карап булмый бит. Сценаристларның безнең гомумән шундый бар проблема. Мәсәлән, мин китап укый алмыйм. Китап укый алмыйм, чөнки укыган вакытта минем инде әллә нинди уйлар килә. Так, бу персонажны ничек менә алга ничек ничек күрсәтер микән, ничек ачыр микән бу. Мин менә булай эшләр идем. Монда китте әллә нинди теге повествование. Нәрсәгә кирәк ул повествование монда? И менә мин гел менә шундый әллә нинди уйлар. Визуаль караганда сериалмы, фильмны карыйсың, инде уйлар ул сиңа мешает, мин сиңа карый аласың, все нормально. Соңыннан просто карыйсың, такой, ну, все, молодцы. Мин дә шулай уйлаган идем, менә шулай булыр. Молодцы. Дөрес эшләгәнсез. Но сценарий якыннан караганда персонаж ул синең развитие булырга тиеш персонажның. Яхшы яккамы, начар яккамы, но барыбер развитие булырга тиеш. Гел менә бер тигез генә булса кызык түгел. Ну, Тормыштагы шәхес сыман. Сценарий понятно, монда инде фильм дигәндә ул бөтен яктан җыелырга тиеш. То есть сценарий да әйбәт булырга тиеш, то есть режиссер да, оператор да, но актер бит теге яхшы сценарий булырга мөмкин, но актер бит аны уйный алмаска мөмкин. То есть алар бит охшаш булырга мөмкин, например, син ну уйлап кара, бригадада әгәр дә ул башында да бер төрле уйнаса һәм ахырында да. Ну то есть ну вот. Кыскасы әйтәсем килгән әйбер, ул барыбер менә настолько профессионал булырга кирәк, ул даже микромимикаларны күрсәтеп, менә вот актер, это конечно круто. Карагыз әле. Безнең татарда искитмәл актерлар бар бит. бар. Менә без сөйләгән рольгә кирип китеп уйнаучылар да бар. Хәтта мин шундый хәл беләм. Бер актриса спектакльдә уйный торган булган инде негатив персонажны, тискәре персонажны. Спектакльдән соң моның битенә кислота сипкәннәр. Хәтта менә шуның кадәр кешенең күңеленә тия алган үзенең образы белән, әйме? Һәм андыйлар бихисап инде, мисал өчен, ягъни актерлык таланты буенча әйтүем. Нишләп бездә кинолар начар? Яки гомумән яңа кинолар юк? Татарларда кинолар турындамы? Әйе. Чөнки бездә менә актерлардан кемне искә төшерә алам? Менә Зөләйлә төркеме, мәсәлән. Алар актёрмы? Яки җырчылармы? Әгәр дә династиясе белән алсаң, актерлар. Чөнки менә мәсәлән мин ТНВ каналын кабыздым, охо, сериал бара. Кем уйный? Зөләйлә төркеме. Я такой, туктале, алар бит җырлыйлар түгел бисен.
Югын Лейсан Махмутова Зөләйлә төркеменнән, апасы Лейла Махмутова актриса, Лейла Махмутованың ире, әнисе, анда бөтенесе актерларның иннән теге ул яктан инде калганнары Бу- буенча. бу- Минем фикерем булай. Татар безнең ни өчен фильмнар юк дигән вот. Хәзер соңгы караганым яңа ел да булды микән ниндидер прикольный төшергәннәр анда могҗиза. Вот ул уже ушый башлады. Әкрен генә вроде бы ушый башлый теге. О, вроде киләчәге бар шикелле. Татар киноиндустриясының дигән шикелле. Минем фикерем булай. Татар киноларын караганда да театр белән кино алар аерыла, анда бер төрле, то есть театрда бу минем фикерем, мин бу өлкәдә вообще профессионал түгел, теге үземнең булган фикеремне генә әйтәм, то есть ул аерылырга тиеш. Театрда барыбер немножко теге переигрывают әзрәк. Аеруча вот Камал театрында мисал өчен нул скорее всего шулай булырга тиешләйбер, чөнки әгәр дә сәхнәдә обычно уйнасалар, ул теге сәеррәк булыр. Шуңа күрә бит инде теге Галия Бану, син кая инде? Вот. Кинода син уйлап кара телевизордан, то есть это уже как бы смотрится теге кино ул барыбер. Менә мин бер чувакны карадым YouTube'та, ул вот киноиндустрия турында, именно съемкалар турында сөйли. Шундый бар фактор, кино төшергәндә син, то есть кешенең күзе воспринимает картинку, которая должна быть в 3D. Но син передаешь она в 2D. Шуның өчен сиңа типа, максимально мозг өчен әзрәк не кирәк, то есть әзрәк уйланырга кирәк. Уйлану өчен әзрәк вакыт, то есть максимально антуражны, бүтән экспозицияны шулай создать, чтобы скрытый фишкалар бар бит анда. Бу аранда бихисам ул тема кирип кетсәң, шуңа күрә дә миңа калса кинода максимально тормышка якын булырга тиеш. То есть вот без белән сөйләшеп утырабыз. То есть әгәр дә безне фильмга төшерәләр икән, анда подкастисты 2, например, кино соебет. И без анда, представь, что без утра сегодня мы начинаем свой подкаст. И, уже не верю, да? А вот просто утрасы икән. Или безнең ил татарлар шулай булмаса иде, татарлар шулса. Я егетләр, подкастын төшерәбезме соң әллә? Әйдәгез! Нәрсә соң ул подкаст? Әйдә. Шуны да белмисең ни подкастның нәрсә икәнен? Подкаст бит ул. Воу. Баурсак төбәтәйдән, что ли? Свяжитесь с нами. Рамил, менә карале. Актерлык составында гына да түгел битеш. Юк. Актерлык составында гына түгел. Безнең понимаешь, җиһазларыбыз бармы аның кадәр шәп кино төшерергә? Бардыр дип беләм мин, алырга була, если что. Бар. Юк, финанс бармы төшерергә? Бар. Ничек булмас? Бар. Бар. Юк, талантлар да бар. Талантлар да бар. Менә мин карыйм. Алар, конечно, андый зур формада эшләми. Алар кичкенә генә роликлар ясый. Мәсәлән, безнең Казанда Громкие рыбы бар. Мин аны бик яратам. Менә стильно, модно, молодежно. И достаточно хайпово. Алар менә Молодежный шул хайповый сүз бер тирән. Менә мин кай вакыт уйлыйм, менә мәсәлән, безнең Балык булыр мин. Шаулы балык булыр инде. Телевизорны караганда да безнең сериалларның, фильмнарның сценарийлары кай вакыт примитив. Әлбәттә. Карыйсың, анда теге НТВ каналындагы сериалларны просто татар теленә күчергәннәр, менә хатын-кыз, менә аны ире ташлый, менә аның монда кредиторская задолженность, монда аны коллекторлар килә, менә аның гомере шундый авыр, менә шундый авыр, и менә безнең теге экраннарда утыра торган әниләр, әбиләр таки, менә шулай инде ул, и яратып карыйлар шуңа. Менә Тем более безнең халык жәлләргә ярата. Син җавап бирдең, в принципе, ни өчен заманча кино төшермиләр? Потому что искесендә нормально карыйлар булай. Менә мәсәлән, менә Netflix-ны алыйк. Менә күз алдына китерегез, менә даже Шүрәлене или Суанасын менә Netflix форматында
Шурәле негр булыр ия, наверное. просто икенче призмадан килергә. То есть А то есть лесбиянка. Менә сиңа юк, алай түгел. Менә мәсәлән, менә бар бит Чернобыль. Әйме? Менә аның бит историясе бөтен кешегә дә аңлашыла. Менә беләләр инде аны, әйме? Ә монда менә HBO икенче яктан килергә уйлады. Такие, әйдәгез, менә булай ясыйбыз. Давайте, менә безнең менә булай була. И так далее. Менә мәсәлән шул Шүрәлене алдык. Аның ягыннан түгел теге былтыр белән менә очраштылар, менә ул аның бармагын кыстырды да и так далее, и так далее. Ә икенче яктан килеп карарга кирәк. Мәсәлән, Шүрәле ягыннан. Бәлки Шүрәлегә шулай ниткәннәрдер, заколдовалидер аны, может, ул шундый кеше булгандыр, һәм заколдовалидер, һәм аны Приквел ясарга мәсәлән. Кара, может быть ул Шүрәле вообще в принципе былтырның күзенә күренә торган гына әйбер. Может быть былтыр вообще под чем-то. Может быть былтыр үзе сөйләгәндер бу әкиятне халыкка. Менә мәсәлән барып кайтты, менә аны бармакларын кыстырдым. Может Шүрәленең андый ниятләре дә булмагандыр начар. Да, бу шопыртык бултыр. Да. Ты авылда йөриләр бит. Җитәр җитмәс. Короче, икшә урманга барын. Онда монда җонлы Да ладно, нәрсә сөйлисең син дини? Отвечаю. Ну, әкиятның гүл сөйләп бетерми, потому что мимо пакет пролетел, отвлекается на пакет. О, ладно, гит там мин давай. Мине пакет шокыра. Я ул буйлап пакетны куып йөри. Икенче әкиятчынан туа малай белән күбәләк сразу. Гел иҗат дибез дә бит гел иҗатка бәйләнмәгән кешеләрнең менә шул ашкынуы. Менә син әйттең, менә бәлки актер да булырмын әле, вакыты бәлки җитәр. Кайбер кешеләр менә уйлар, минем вакытым үтте дип инде. Менә булды минем вакытым үтте, мин инде менә 20 ел инде бер эштә эшлим. Менә шул режимда кайтам, гаилә, отпуск, дача булды. И менә алар бу режимны үзенә уже аның белән килешкән. Ләкин аларның кайвакыт менә мин дә аның белән очрашкан бар. КВН белән шөгыльләнгәндә яңа командалар белән очрашабыз. Кайвакыт инде ничек дип дөрес әйтергә? Эшләүче яшьләр, работающая молодежь. Эшләүче яшьләр арасында эшли торган да яшьләр, компаниялар, организациялар үзләренең яңа командаларын җыялар һәм инде эшләгән яшьләрне анда һәм кайвакыт олы апалар да килә, 40-45. Кайвакыт алар да кабызып китә. Алар белән менә сөйләшәсең, только беләсеңме, Марат, менә күп кенә ел мин уйлаган идем, что менә юк миндә андый бер. Ә монда менә сәхнәгә чыккач, монда менә шул энергетиканы алгач, менә хәзер аңлыйм. Менә хәзер менә ашкыну туа. Да, шул ук Зәябисе командасын алай бит. Әбиләрдән генә торган команда рәхәтләнеп килеп беренче урыннарны алып, ничек итеп аларның бит әле сәхнәдә уйнаган энтузиазмнарын күрергә кирәк. Бу бит гомәлкәндә ну, менә син әйтәсең, әйме, ул кешенең вакытым үтте дигәнне. Ул уже психология ягыннан навязано. То есть миңа калса күпчелек кешегә әгәр дә син уйлыйсың икән, вот минем вакытым бетте, вот минем килеп чыкмый, яисә мине басты гади тормыш, бытовуха, менә бу день сурка мине басып алды. Ул чиракта барасың психологка, үзеңнең проблемаларыңны сөйлисең, хәл итәсең, рәхәтләнеп. Просто аннан курыкмаска кирәк. Күпчелек кеше бит психологка баруны типа, "Чё мин жүләр что ли?" дигән сыман. Ул бит жүләрлек түгел, ул бит наоборот сине шулай кабызып җибәрергә мөмкин. Шулай синең инде проблемаларыңны хәл итәргә мөмкин. Иҗат аша түгел, һөнәр аша да ирешергә мөмкин. Мәсәлән, менә без әйтәбез, сәхнә, җырлау, актерлык яктан, сценарий яктан. Кемнеңдер инде ул
кул белән эшләү. Мгм. Кемдер агачтан матур әйберләр ясый. Лайфхак. Лайфхак. Ничек менә шул эш һәм һөнәр иҗатның уртаягын табу, чтобы ваше дело приносило вам огромное удовольствие. Оласыз бер бит, сол яктан язасыз, нәрсә эшли беләсез. Нәрсә эшли беләсез больше, чем большинство людей в мире. Мәсәлән, мин яхшы итеп чыгыш ясый алам кеше алдында, микрофонга сөйли алам. Язып куйдым. Мәсәлән, мин сантехник була алам. Сантехниканы беләм, һөнәрне. Мәсәлән, мин да. И язасың менә шулай, күпме яза аласың. Мин информация бирә алам, өйрәтә алам, мин кешеләрне терелтә алам, так далее. Берләштерә алам. Уң яктан язасыз нәрсә сезгә ошый. Миңа ошый футбол. Миңа ошый иҗат, миңа ошый сәхнә, миңа ошый кешеләр, миңа ошый аралашу, миңа ошый интернет, видео, монтаж, ну и так далее, так далее, так далее. Менә шулай яздым. Аннары менә шул ике якка карыйсыз да, һәм аларны тоташтырасыз. Эклектика, менә шул коллаборация. Менә шунда инде яңа уйлар, яңа фикерләр, яңа бизнес идеялар туа. Һәм мәсәлән, мин агач белән эшлим, һәм миңа ошый иҗат, миңа ошый кешеләр белән аралашу, кешеләр белән берләштерү. Димәк, миңа үземнең мастерской ачарга кирәк. Димәк, мин кешеләр белән аралаша, агачтан әйбер ясыйм. Юк, мин. Айым бүтәнче, димәк, мин шүрәле? Димәк, менә миңа үземнең Димәк, мин мастерской. Буратино? Шундый вывод ясарга кирәк. Да. Димәк, мин үземнең мастерскойымны ачып, кешеләргә мастер-класслар үткәреп, шул агачтан әйберләр ясарга мөмкин. Һәм Оха, кемдер реально дип куйды пас. Ну, мәсәлән, Кемгәдер файдалы булырга мөмкин дөрес. Мәсәлән, да. Әгәр дә сез менә уйлыйсыздар, юк инде Марат, нинди миндән мастерской ачу, нинди анда яңа бизнес идеялар. Безнең хәзер күп кенә грантлар бар. Грантлар бар для физических лиц бар, для самозанятых бар. Бар төрле юнәлештә бар. Бар национально актуальны, әгәр менә татар теле белән бәйле булса, сез анда бирә аласыз. Яки һөнәр яктан булса, ремесло и так далее. Или халыкара мөнәсәбәтләр булса, международные отношения и так далее. Һәрбер алар күп. Карагыз. Әйберсеңә әйткәндә, менә күпчелек әйберне без белеп бетермибез просто. То есть менә ул шул ук грантларны әйбит. Менә бит кемнәндер ишетәсең, менә грант алдым әле. Ниндер проектка. Ничек алдың? Да, аның бернәрсәсе юк, менә яздым, тутырдым диде. Заявка белән үзегезнең идеягызны тапшырасыз. Все бирделәр, все. Просто белешергә кирәк, карарга кирәк, менә шу. 200-300 мең легко менә теге бизнесны башлап җибәрер өчен. Бездә ул якта, менә ул яктан дөрестән дә үтәргеч бар, ярдәм итәргә торалар, теге дөрестән дә алып эшлим дигән кешегә җитеп кызалып китәргә мөмкиндер. Теге бездә бит инде халык күпчелек икенче яктан килешкән, теге негатив яктан. Эй, налог, эй, кая? Безнең турында түгел инде ул. Кирәгенә кабына. Безнең турында түгел инде ул. Барысы сутып алган. Да. Шуңа күрә дуслар, бер кайчан да соң түгел, бер кайчан да соң Бер түгел. нәтиҗә ясыйбызмы инде бу Әйдә, тема? әйдә. Нинди нәтиҗә? То есть үзеңне табу бу үзеңне тапсаң, минем нәтиҗә, үзеңне тапсаң бик яхшы, әгәр дә син үзеңнең юлыңны беләсең икән, бик яхшы. Ләкин бер кайчан да мин үземне таптым дип, теге тукталырга һәм нитәргә кирәк түгел. Һәрвакыт яңалыкны эшләп карарга, эшләп караганнан әле бер кешенең, ну, смотря нәрсә эшлисең, конечно. Бер кешенең дә үлгәне юк, грубо говоря, ул сиңа бары тик шул ук үзеңнең төп юлыңнан барганда әз генә ул бит барыбер тормыш юлы булай бара. Ну теге бер күтәрелә, бер аска төшә, шуңа күрә сүрелгәнрәк вакытта менә шул яңалыклар сиңа ычкын өстәп сиңа алга таба барырга ярдәм итә. Шуңа күрә рәхәтләнеп үзеңне табып, менә шулай итеп яңалык кертеп тормышыңа шулай яшәргә кирәктер дип уйлыйм мин. Икенчедән, дуслар, бер кайчан да соң түгел. Әгәр дә сез уйлыйсыз икән, инде яшь чакта шөгыльләнмәдем, инде күп
күп кенә еллар инде менә минем бер устаканенный, установленный образ жизни бар икән, мин анардан ничек чыгыйм инде. Но әгәр дә менә эчке теләгегез булса, кыюрак булыгыз. Курыкмагыз. Ялгышсагыз да курыкмагыз. Барып карагыз, уйнап карагыз, тотып карагыз. Бәлки сезгә ошар. Килешәм һәм иң мөһиме миңа калса үзеңнең эшләгән эшеңнән ләззәт алырга. Иҗат мәсьәләсенә килгәндә, һәрбер эштә аңа иҗади яктан килеп була һәрбер эшкә. Хәтта врачлар белән сөйләшкән бар, алар да безнең эш дөрестән дә иҗади эш диләр. Хирурглар да шулай ди, һәм башка бик күп юнәлештә кешеләр дә шулай ди. Каш ясаучылар бьюти юнәлештә гомумән эшләүчеләр дә үзләренең эшен иҗат белән бәйлиләр. Дөрестән дә бәлки үзегезнең эшегезгә бүтән яктан кирип карасагыз, ул гомумән бүтән төсләр белән уйный башларга да мөмкин. Иң мөһиме үзегезнең эштән ләззәт алырга. Бик матур әңгәмә килеп чыкты. Бауырсаклар тәмле. Киләсе очрашуларга кадәр языгыз комментарийга, нинди темаларга безгә аралашырга, гомумән язылыгыз, дусларыгызга җибәрегез. Яңа подкастлар белән сезне сөендеребез. Таткас булды сезнең белән. Рәхмәт. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Файлтан берне кабызасыңмы иде? Матур җырыңны. Şey sal әле аңа. Әлбәттә. О, бу теге җиз кыңгырау моңнары. Бу бит теге менә бу җыраймы? Җиз кыңгырау моңнары. Илһам абый Шакиров. Әйдә чәйшегез әле. Соны беткән бит инде. Таткас киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Şey укыйра кирәк. Синең хактагы уйларың яшьлеккә алып кайта.